Сәфәр бәйгеһендә еңеүсе Кырмыскалы районының Мөкәй мәктәбе укучысы Ләйсән Мостакаева бүләкләнә. Ул Ләйсән булмам. Ләйсән. Ләйсәнгә шундай мактау билбәһе бирәбез. Шуннан мына Лира Яхшыбаева үзенең Ләйсәнгә автографлы китабын бүләк итә. Монда без язганбыз. Матур теләктәр язганбыз Ләйсәнгә. Котлайым Ләйсән. Аплодировать. Аманат журналын яратам, аманат журналын ашатам. Ошо авыр иште башкарып чыгарга Ләйсән Мырдакаевага мен укытуусуна Гүзел Вахиткызы жардам иттим. Биргелеп әкияттер, шигырьләр яздык, хәлгә бердик. Рәхмәт итеп.